Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Рамазанова Мәриям Сәйид кызына юллыйбыз. Кыдасы Рәшид, кыдагысы Дания, кияве Усман, кызы Динә, уллары Үмәр һәм Самара, Саратов, Зур Чиркли авылыннан бар туганнары да аңа иң җылы теләкләрен бергә җыеп, безнең тапшыруга язганнар. Шуны мин шәшми-түкми укып китәсем килә. 8 октябрь көнне безнең якын кешебез, кыдагыебызның юбилейлы туган көне, дип башлана аңа багышланган котлау хаты. 1972 елның 8 октябрендә Пенза өлкәсе Әләзән авылында акыллы, тәртипле, бәрәкәтле гаиләдә олы шатлык булып кыз бала дөньяга туа. Тырыш һәм акыллы кызның шибәрлегенә, тырышлыгы һәм сабырлыгына кыдабыз сәбәбен сокланып, кыдагыем Мәрьям белән 1990 елның 1 гыйнварында никахлашып, матур гаилә коралар. Мәхәббәт җимешләре булып, гаиләдә беренче балалары, уллары Арыслан туа. 1999 елның гыйнвар аенда гаиләгә олы бәхет истәп, кызлары да дөньяга килә. Узган елның 8 октябрь көнендә ул кыз бала безнең киленебез булды. Шуңа күрә 8 октябрь көне безгә икеләтә шатлыклы көнгә әверелде. Үзем дә мин чит җирдән Җиркли авылына килгәнгә, кыдагыем миңа бик якын кеше булды. Һәр шатлыгыбызда да, һәр бер эшебездә дә без бер уйда, бер сүздә, тәмле ризыкларыбызны пешерсәк тә без бер-беребезне кунак иттерәбез. Кыдагыем бик кешелекле, ягымлы, кояш кебек ачык йөзле кеше. Бик рәхмәтлебез бүгенге көнебездә кыдабыз белән кыдагыебызга, безгә шундый матур, мәрхәмәтле, ачык йөзле, уңган куллы кыз бала үстереп биргәнгә. Без аны килен дип түгел, үз кызыбыз дип кабул иттек. Бүгенге көнебездә без анардан әникай, әтикай дигән сүзне генә ишетеп яшибез. Аллаһ Тәгалә безнең дуаларыбызны кабул итте. Нинди тормыш юлдашы теләдек үз балабызга, шундыйны бирде Раббыбыз. Кыдагый, синдә хатын-кызларның бар матур сыйфатлары гына тупланган. Синең йөзең айдай балкып тора, акылың олы китап акылы. Уңганлыгың барысы эшендә күренә. Бар танышлар сине хөрмәтлиләр. Балаларың инде урнашкан. Димәк, гомереңнең иң матур вакытына җитештең. Әлегә карт түгел, тик тормышның төп максатларын үтәп өлгердең. Бу нәтиҗәләргә ирешүеңдә әлбәттә кыдабызның да өлеше зур. Чөнки ул гаилә башлыгы буларак бар көчен куйган һәм бүгенгегә гаиләгезгә күз тимәсен сокланырлык. Чын күңелдән сине кыдагый матур юбилеең белән котлыйбыз. Рәхмәт сиңа, балабызны кияү итеп түгел, инде үз улың шикелле күрә алганга. Ни теләргә, акча теләргә кирәк булмас, чөнки ул бер көнлек тузан биртеге. Аннары малда бәхет түгел, саулык телик икегезгә дә, бәхетегез кимемәсен, бер-берегезгә терәк булып, кирәк булып, кыдабыз белән матур гомер итегез. Балаларыбызны да 1 еллык никах көннәре белән котлыйбыз. Матур, тыныч, күркәм, гыйбадәт өмере телибез. Китәчәк балаларын кулларына алып, әниле-әтиле яшәргә насыйп итсен Раббым. Мәхәббәтегез кимемәсен, кеше сүзе, кеше күзе алда да арагызга кертмәгез. Кыдагый чакырган бәйрәмгә килеп җиттек. Аларга ихлас күңелдән исән булыгыз дидек. Ярый әле язган безгә кыдалашып яшәргә, язсын Раббым алга таба яшеннәрдә яшнәргә. Кирәк кадәр байлык бирсен, ташырлык саулык белән, котлыйбыз ихлас күңелдән матур юбилей белән. Күп узгансыз икәү бергә, бар авырлыклар үтеп, хәзер инде насыйп булсын яшәүләр бәхет көтеп. Котлы булсын, матур булсын юбилей кыдагый синеке. Син иң матур, иң кадерле якын кеше безнеке. Кадерле Мәрьям Сәйидовна, кыдаларыгыз белән киткән җырны алга таба бары сезнең өчен яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, матур туган көнегез котлы булсын. Сезгә Yanda
her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge gilerle diresin siygen yarın balaların kireksin dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge gilerle diresin birge birge günler yemeli bir tabında aşılar bigrek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge gilerle diresin durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge gilerle diresin bekitlerge